Валентина. Бигрәк матур инде синең исемең. Валентина. Валентина, син миңа Гуля дип эндәшмә инде, ярыймы? Син миңа Гөлфинә диген. Гульфина. Менә-менә шулай иттереп әйт. Ой, перестаньте ради бога. Ярар, дәшмим, дәшмим, сеңлем, ачуланма зинһар өчен. Карале, сеңлем, синең исемең ничек? Эндәшмәгән дә була. Казан роддомының шул булыр инде аның. Авылда булса ла, инде күптән сөйләшкән идек. Карап-карап торам да, ни кермисез, ни китмисез. Йә кереп утырыгыз, йә... Миңа анда керергә ярамый. Нишләп ярамасын? Без монда барыбыз да бер тигез. Мин бүтән отделениедә. Булса ни, монда бит йогышлы авырулар ятмый. Узыгыз, узыгыз, әйдәгез, утырыгыз. Сезнең палатагыз кайда соң? Аста. Ә аста кемнәр ята? Минем кебекләр. Ә сез нинди соң? Баласыз хатын. Балагыз булмыймыни? Әйтәм аны. Ә сез бер дә борчылмагыз. Баладан кемнең рәхәт күргәне бар? Менә интегеп үстерәсең, үстерәсең дә. Менә безнең күрше Хәдичә апаның малайлары кайсы кая таралышып бетте. Адреслары да билгесез. Сез тагын мине дә, тагын бер тапкыр шушы отделениегә килсәгез, Китәм, китәм, китәм. Ә сез монда нишләп торасыз, керегез палатагызга. Балам булмый ди. Ә булмаса, табып бирергә җыенасызмы? Юатырга кирәк бит инде кешене. Юатырга, ятыгыз урыныгызга. Сез врач кеше, сезгә алай әйтү килешми. Ярар, сабырлап. Аларга монда керергә ярамый, шуны аңлыйсызмы? Харап икән. Тегеләй ярамый, болай ярамый. Аңламассың сез. Ул хатынга хәзер беребез дә, сез дә, без дә ярдәм итә алмыйбыз. Чөнки моннан 10 ел элек беренче баласына аборт ясаткан. Шуннан башка беркайчан да узмаган. Ул вакытта врачларны тыңламаган. Ә без хәзер нишли алабыз? Я, тынычланыгыз. Кулыгызны бирегез әле. Яхшы, алай да күп йөрмәгез. Ә сезнең хәлегез ничек? Курка ул. Утырам, утырам. Нәрсәдән куркасыз? Сөтем җитәр микән? Борчылмагыз, җитмәсә әйтерләр. Яхшы, тынычланыгыз дим. Ә сез бүген тордыгызмы әле? Юк. Ни өчен? Сезгә бит торырга кирәк, йөрергә кирәк азрак. Йөрергә ярамый миңа. Нигә? Сез врач, сез белергә тиеш. Ай-яй, күп беләсез. Кайда алай да кулыгызны бирегез әле, тыңласам. Йөрергә тырышыгыз, әйбәт. Ә сезнең хәлләрегез ничек? Яхшы. Әйдә тикшереп карыйк әле сезне. Яхшы, сезгә озак йөрергә ярамый. Тынычланыгыз. Доктор, әйтегез әле, кызлар кемгә күбрәк ошыйлар, әтиләренәме, әллә әниләренәме? Ә сез кемгә ошавын теләр идегез? Ой, миңа гына түгел. Саша, Сашенька, мин бу, таныйсыңмы мине? Ә? Нәрсә? Нормально. Сез нишлисез, Сюзанна? Доктор, Айзира Хатовна, Сашенька килгән бит, бер генә сүз әйтим инде. Саша, син мине яратасыңмы? Әйткәнне аңлыйсыңмы, юкмы? Аңлашыла, доктор, гафу итегез. Аңлыйм, аңлыйм. Менә нәрсә, кадерле әниләр, форточка сезнең ирләрегез белән сөйләшү өчен дип уелмаган. Әгәр тагын шулай кылансагыз, кадаклап куячакбыз, аңлагыз аны. Гафу итегез, доктор. Ягез әле, апалар, алыгыз әле елакларыгызны. Тик сабыр, сабыр, кабаланмыйча гына. Баланы алай кысып тотмыйлар инде. Я төшеп китәр. Китми. Әнә, апага карагыз. Нәрсә эзлисез аның йөзеннән? күзендә. Алар әлегә барысы да бер төрле. Юк, минеке, сөйләшмәгез. Ә сез нигә балагызны ашатмыйсыз? Ашатырмын, борчылмагыз. Мине борчылыр өчен укыттылар. Ә минем кызым үземә ошамаган. Ул аның сеңлесенә ошаган. Ә ул шундый чибәр, аңа сокланмаган егет юк. Ә минеке нәкъ минем кайнанам. Кызлар, карагыз әле, минекеләр килгән бит. Барысы да килгән. Әни, Саша, Антонина Сергеевна, исәнмесез? Ой, Антонина Сергеевна, оныгыз сезгә ошаган. Честное слово. Валентина, сора әле, минем Зариф анда күренми микән шунда? Минекеләр дә юк микән? Гүл апаның ире күренмиме анда, Саша? Гүл апа димә инде, аңламый бит инде ул аны. Гульфина апаның ире күренмиме анда, Сашенька? Гульфина апа, ниндирәк соң ул? Озын буйлы, кара чәчле, кара мыеклы булыр инде. А хәзер Гульфина апа карале әле, теге түгел мыеклы? Ай, үзе алабай, Зариф, чукынчык, нишләп йөрисең? И, ни булсын инде миңа? Балалар ни хәлдә? Саша, килгәндә күп итеп чәчәкләр алып килегез. Зарифулла, Гөлгенәне карап тор яме, сыер сауганда тибә күрмәсен. Сашенька, килгәндә матур итеп галстукны тагып кил. Зарифулла, бар инде, бар, бар, Әни, бар. Саша, Сау бул, Зарифулла, сау бул. Кәйфәләр, төшегез. Карагыз әле, апалар, әгәр дә ачык форточка янында торып күкрәкләрегезгә салкын тидерсәгез, алай ярамый бит инде. Сез бит бала-чага түгел. Врачка әйтәм. Врач белә инде ул, сеңелем, миңа салкын тими ул. Соңгы тапкыр кисәтәм, гафу итегез. Ә сез нигә балагызны ашатмадыгыз? Каян беләсез? Белмәсәм, мин биредә эшләмәс идем. Ә сез нигә минем белән андый тонда сөйләшәсез? Мин әлегә сезнең белән нормаль тонда сөйләшәм. Нигә балагызны ашатмадыгыз? Мин сәбәбен белергә тиеш. Эндәшмисез? Яхшы, мин хәзер үк врачка әйтәм. Сеңелем, син алар белән әзрәк матуррак сөйләш инде. Алар бит синең балаңны карыйлар. Мин карап-карап торам да сиңа. Син әллә берәр начальникның баласымысың, әллә безне санга сукмавыңмы? Без бит биредә барыбыз да аналар. Дөрес әйтә Валентина. Сөйләп бетердеңме? Юк әле. Мин үлчәп карадым Азара хатынны, бала ашатылмаган. Миңлишева, нигә балагызны ашатмадыгыз? Теләмим. Мин сезнең палатагызның врачы, белергә тиешмен. Ни өчен балагызны ашатмадыгыз? Теләмим, бетте китте, нигә бәйләнәсез? Сабырна. Әйтегез әле, ни өчен ашатырга теләмәвегезнең сәбәбе? Җитдиме? Ул миңа кирәкми. Сабыррак, ханымнар, утырыгыз әле. Аның сәбәбе җитдиме соң? Җитди. Ирегез бармы? Юк. Минем ирем юк. Туктагыз әле. Алтынчәч, айналайым, ник? Нигә җылыйсың? Җылама. Алтынчәч, милая, хорошая. Ул бала безгә дә кызганыч, нишләтик соң инде? Алданалар шул. Тынычлан, менә күрерсең. Барысы да яхшы булыр. Менә шулай. Сабыр төбе, сары алтын диләрме әле? Сездә дә шулай диләрме? Әйе, шулай диләр. Алтынчәч, ә сездә балаларга ничек эндәшәләр? Бездәме? Колынчыгым, таналкам, комбатым. Кара, нихәтле матур сүзләр. Эй, күп инде алар. Ә бездә соколик ты мой, золотце мое, сынуля, дочурка, лапочка. Шундый матур сүзләр. Матур сүзләрне яратам инде мин. Акыллым, алтыным, көмешем, сандугачым, карлыгачым, бәгърем, былбылым. Шул матур сүзләрне әйтергә тилмерүчеләр дә бар бит. Әйтергә теләмәгәннәр дә бар шул. Барыбер ул хаклы түгел. Хаклы түгел. Кемдер алырга теләмәгән дип кенә ана үз баласыннан баш тартырга тиеш түгел. Хакың юк. Табигать сиңа шундый олы бәхет биргән. Рәхмәт әйтәсе урынга. Йә инде, йә, тынычлан, Алтынчәч. Тынычландырмагыз мине, юатмагыз да. Мин аңа барыбер әйтәсен әйтәчәкмен. Ул аңларга тиеш. Табигать аңа олы бәхет биргән. Ана булу бәхете. Шаярта гына бит ул. Син юри генә бит, сеңелем, әйеме? Шаяртмасын да. Бала уенчык түгел бит. Әнә җүнле кешенең баласы уенчыгын да ташлап ыргытып калдырмый. Ире юк, имеш. Менә минем дә ирем юк. Ләкин минем баламның атасы бар. Мин ана. Егетләр карамады миңа. Кулымнан тотып, сөям дип әйткән кеше дә булмады. Кияүгә дә алмадылар. Картая башлавымны аңлагач, үзем берәвенә ялвардым. Бала анасы ит мине, дидем. Ышанмады ул миңа, көлде генә миннән. Ә бәлки, курыккандыр да. Тагын икенче берсенә ялвардым. Бу дөньядан бала анасы булып китәсем килә минем, дидем. Көлмәде ул миннән. Мең-мең рәхмәтләр яусын аңа. Мин бала анасы. Мин бәхетле. Минем балам бар. Ә син? Ничек чыдый синең йөрәгең? Ничек түзә икән ул?